Татарстан мәдәният министрлыгы һәм башкаланың мәдәният идарәсе Казан гастрольләре дигән яңа проект башлап җибәрде. Ул республикада игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Матбугат конференциясендә билгеләп үтелгәнчә, яңа проект башкаланың төрле микрорайоннарында, бистәләрдә урнашкан мәдәният йортларының эшен җанландыруны күздә тота. Хәзер Казандагы барлык мәдәният объектлары яхшы хәлдә, искеләре яңартылган. Ел дәвамында аларда дәүләт театр коллективларының спектакльләр күрсәтергә әйдәп баручы ансамбльләр концертларын куерга җыйналар. Казан театрларынан тыш Әлмәт, Чаллы, Бөгелмә, Әтнә, Буа драма театрлары төрле телләрдә сәхнәләштерелгән әсәрләрен тәкъдим итә. Гастрольләр 28 февральдә Константиновка бистәсе мәдәният йортында Буа драма театры чыгышы белән башланып китәчәк. Бик сөенечле күренеш. Безнең мәдәният йортлары яңадан ниндидер җан кертер. Совет заманында, 80-нче елларда, 70-нче елларда бу практика бик еш куллана. Без бөтен театрлар, татар театрлары җиридери, декаларда, мин хәтерлим, Казан тирәсендә, Казандагы мәдәният йортларында без еш кына көн саен диярлек спектакльләрне уйный идек.